Күңелсіз дөнья студиясын караучылар. Бүген сезнең белән эфирда Гөлназ Шәйхи. Бүген бездә кунакта Польшадан килгән милләттәшебез Фәридә Ризванович. Фәридә ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Ничек килеп җиттегез? Ничек хәлләрегез? Ничек яшисез? Аллага шөкер, юлым яхшы булды. Килеп җиттем. Исән сау, Ходай ярдәме белән. Яшибез, яхшы яшибез. Нинди эшләр башкарасыз? Без сезне беләбез балаларга ана телен, туган телебезне укытканыгызны. Сезнең әле шундый вакытларыгыз булды, 500 чакрым барып, 500 чакрым кайтып, Белосток шәһәренә барып, сез татар теле укыттыгыз балаларга. Бик мен сөенәм аны эшләгәнне. У да Ходай эш булгандыр инде. Балаларны укыттым. 2 укытучан да бар хәзер мин укыткач. Алар үзләре үзен укыталар. Алар йөрәк рәхмим. Үзем дә миңа бик хәзер сырыйлар укытырга. Ольштен дигән Варми Мазур, бик зур җир ул, санаторный җир. Кая Коперник туылган, кая авылында эшләгән. Бик матур җирләр. Нәрсә әйтим дим инде, менә балаларны укытам бит, психологлар әйтәләр, балаларны 5 яшькә кадәрле внести надо диләр инде урысча. Тутырырга кирәк аларны. Аннары алар үзләре юл табалар, үзләре шуны эшлиләр, развиваться итәләр. Шуңа инде мин шулай уйладым, Фәридә, туктале. Син садикларга бар, 1-2 классларга бар, укыт, йырлат, бейет, ашытырган нәрсәләрне күрсәт. Сүлә ничкалар эшлиләр, тырышып эшлиләр ул балалар. Шундый йөрәкләрем йомшап китә, аларны күрсәм эшләгәннәрен. Сез бит инде белемегез буенча табып кеше. Менә нинди хисләр, бу бит инде сезнең менә бу балаларга ана теле серләрен төшендерүгез, ул бит инде йөрәк кушу буенча эшләнә торган эшләр, шулай бит? Шулай. Сезгә моның өчен бер акча да түләмәй, барырга да кушмый, йөрергә дә кушмый. Бу сезнең күңел халәтегез, күңел теләгегез, шулай бит? Шулай, Мин бик Ходадан сораган идем. Дөресен әйтсәм, инде мин бит Актаныш кызы. Актаныш кызы, аннары мин ышанам бик Ходага, укыймын, мин бик соблюдать итәм инде бөтен обычайларны. Башымда яу булмаса да бөтенсен соблюдать итәм. Шуңа миңа Ходайдан бик сораган идем, менә даже статья язылган. Ира помалакаем, эшем бетте, пенсия чыктым, бер һөнәр бир миңа. Миндән моны калсын, бу дөньяда да, теге дөньяда да әбиләр, бабалар шатлансын миңа. Менә Ходаем бирде шундый эш, Аллага шөкер, йөрим, эшләтәм, укытам. Менә укырга теләүче балалар бармы? Бар. Балалар да бар, әле карт кешеләр. Менә пенсионерлар, 70 яшькә җиткәннәр, бездә шулай әйтәләр Польшада, Академия 3 века. 280 кеше бар. Әле менә якында гына монда килгәнче презентация иттем. Значит, презентацияны сәне шундый бер бәйрәм иттем инде. Шул кешеләргә пешердем аш. Шул кешеләргә 120 эчпошмак пешердем. Үзем пешердем, үз кулым белән. Ышады аларга, шәк ясам бик күп кенә зур. Татарлар өчен башка милләтләр дә бармы монда? Башка милләтләр бар, алар кызыга бик. Күбрәк кызыга менә шул башка милләтләр. Үзебезнең татарлар ярдәм бирә миңа шуларны эшләргә. Раздавать итә, кешеләрне җыя, урыннар әзерлиләр. Инде заводной миңа шулай кызлар әйтә, моторчик. Тырышам шуны эшләргә. Менә шундый бер теге әйләндерүче, өйрәтүче, әйдәп баручы берәү булырга тиеш бит инде ул. Беләсезме, яратырга кирәк. Менә алдан яратырга кирәк. Шул эшне яратмасам, Ходай ярдәме белән, Ходаны яратып, шул эшеңне яратып, результат обязательно була. Менә тагын нинди эшләр башкарасыз? Татарлар күпме сезнең тирәдә? Сезгә ярдәм итүчеләр, сездән белем алырга теләүчеләр? Беләсезме, бездә татарлар бит Польшада вообще татарлар бик знатный кешеләр алар. 400 ел яшиләр алар анда. Бик образованныйлар. Алар, значит, мондан киткәндә, элекке вакыттан еще генераллар, офицерлар, князьлар киткәннәр, хәрби, интеллигентный, культурныйлар. Алар анда бик яхшы яшиләр. Менә бергә очрашабыз. Элеккеге татарлар килгән анда инде. Менә очрашабыз, бергә ничек Курбан бәйрәмләр итәбез, мичитләргә барабыз. День детка диләр, день матка диләр инде, әни, әти бала көннәрне үткәрәбез. Шунда инде мин дә катнашам, барыбыз да шәк-шәкләр, безнең күлмәкләрне, Казан татарларының күрсәтәм инде. Аллага шөкер. Юк, бик яхшы. Фәридә ханым, менә бүгенгедә иң зур теләгегез нинди? Белмим инде менә иң зур теләгем, миндә бик күп теләкләр, беләсезме, бер генә түгел. Шуларның иң зурысы? Иң зурысы Ходаем ярдәм бирсен, тагы очрашырга кушсын. Тынычлык булсын дөньяда, беләсез, менә шундый теләгем менә. Амин. Безнең дә теләкләребез шундый, Фәридә ханым. Менә гел аралашып яшәргә язсын. Без сезнең эшләрегезне бөтен дөнья татар конгрессы югары бәяли. Сез конгрессның иң зур югары бүләгенә, медаленә лаек булган ханым.
Менә киләчәктә дә аралашып яшәргә язсын. Эшләгән эшләр белән куанырга язсын, горурланырга язсын. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Польшадан килгән милләттәшебез Фәридә ханым Ризванович булды.